Xayrli kech, hurmatli radio tinglovchilarimiz. Yangi muzika soatini vaqtlarga kirishdik. Studiyada men Oygul Xayrulina har vaqtdag'icha aydagi sahnada topshiriqni boshlab yuborik. Foningda borgan sizni azirlar uchun hamda biz onlayn translyatsiyamizni qobizda fantastik qo'riy olasiz. Demak, biz start deb e'lon etamiz ham studiyamizdagi qonaqni sizga taqdim etishga hazırmiz. В эфире радиопрограмма «Радио Болгар». Болгар радиосы, зарегистрированная Федеральной службой по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций. Запись о регистрации средств массовой информации. ЭЛ номер ФС 77 793 40 от 2 ноября 2020 года. Вещание осуществляется при поддержке Республиканского агентства по печати и массовым коммуникациям. Радиослушателям старше 12 лет. Топшыру уникештен өлкөнрәкләр өчен. Сахнадаш, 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 Айгөл белән сахнадаш, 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 Айгөл белән бергә. Boshliq do'stlar, esanlarmisiz? Xayrli, imin, motor bayram keshlari bilan sizni. Bayram keshida albatta endi bayramcha bo'lsin studiyamizda deb biz sizga imin keshlarni tilab qolamiz ham hech shaksiz sizga bayram qutlovlarini yetkazamiz ham bayram qutlovlarini bek yiroqdan Qo'shni Respublikadan kelgan qonog'imizdan yetkazishak. Avtor boshqaruvchi ko'pgina populyar jurlar avtori Mudarris G'azatinov bugun studiyamizning qonog'i. Mudarris afandi, esanmisiz? Xayrli kech. Esanmisiz? Xayrli kech baringizga. Biz sizni studiyamizda ko'rgan cheksiz shodmiz. Yiroq aralarni yaqin etib, mana shulay bayram keshida da bizning bilan birga, bizning tomoshachilarimiz bilan o'tkazishga deb niyat etib kelganingiz uchun eng birinchi chiratda shaxsan o'z ismimdan rahmatlarimni yetkazaman sizga. Rahmat. Men de bek shod sizga keldim. Ham aydagiz biz sizni tanishtiraylik hali bizning tomoshachilarimiz, tinglovchilarimiz bilan. Garchi siz yangi kishi bo'lmasangiz da sizni tomoshachi baribir eshitib, ko'rib bilmaganlar da bordir, orasida balki eshitmovchilar da bordir. Mudarris G'azatinov ul ko'pgina Totar estradasining populyar jurlari avtori, avtor boshqaruvchi. Mudarris afandi, aydagiz aytib ketaylik boshda, kimlar boshqaradi sizning jurlaringizni? Kimler boshqarmagan insonlarga жеңілірек. Шынлапмы? Шынлаптыр. Мен енді тіге тамашашы біліп дәбітірмейдір, потому что концертлар бетіне қойып йөрмеймін өзім. Ижат кешелерім өмір ішіне бір дейсең де бола. Әйінді жыршыларға келгенде мен міне ижат концертларыма әзірленгенде міне көп ұзақламай бола бетінде 55 yaşым толды. Шул исәптән менә иҗат кичәләремне үткәргән, шунда санаштырып утырдым. Минем җырларны халык җырлары гына Татарстанның һәм Башкортстанның халык артистлары 30 артист башкара. Халык артистлары гына. Инде заслуженный артистлар теге заслуженный булмаган артистларны санасаң, алар, наверное, белмәйм. Bir 300-400 точно жиғайын. Тулай мұны айтсақ, популяр автор енді сіз. Хәмді популяр жырларны әлбәттә енді санап кетсек, міне әйдегіз біріншісіне, әйдегіз әйтегелі, міне біздің тамашашыларымыз бірсін. Түнгі урам жырын білесіз ме, достар? Біләлер. Әлфиназ Камын башқаруындағы шул түнгі урам жырының авторы шулайық Mudarris G'azatinov. Яқшы тағын бір Татарстан халық артисті Зайнап ханым Фархатинова башқара. Әші жыры. Популяр ма? Популяр. Mudarris G'azatinov шулайық автор. Яқшы Олғатова Татарстанның халық артисті Расим Низамов. Сағындым сүйгенімні. Шулайық популяр жыр. Ол енді міне кеше бүгін генә популяр болған түгіл. Ол енді көп еллар популяр болып, тамашашының мәхәббәтен яулаған жырлар. Бұлар һәрбірсі бетінде 20-25 ел енді аларға қазір һәм көп кенә жырлар. Аллаға шүкір, әйтәсе келе буш жырлардан башка тагын күп кенә жырлар әле иге вакытта да жырланып килә, репертуарларында сакланып. Шул ук Габделфат Сафин репертуарында мин ышанам әле тыңларга. Күп кенә менә тамашачылар миңа шул җырны яратам дип язалар, әле дә языштыралар. Айдар Галимов. Айдар Галимов табыну дигән җырны тоже җырлады. Күп кенә инде ул менә Айдар Галимовка килгәндә мин аларга Салат абый Фатхетдинов белән бик нык рәхмәтлемен, чөнки минем иҗатым профессионал җырчылар башкаруында иҗатым
именно алардан башланып китте. 96-95 жылларда Салат абый Фатхетдинов үткенне каргамайык җырын Равил Шаммас сүзләренә язылган җырлый башлады. Айдар Галимов битинде Табыну Ринат абый Хайри сүзләренә язылган җырны җырлый башлады. Менә шулардан, алардан башланды минем иҗат юлым дисәң дә була. Бик җиңел аяктан башланган икән, җиңел юлдан башланган. Нинди кешеләр бит әле Әйе, чынлап та. Әйдәгез алайса, шушы нәкъ менә иҗат юлының башына барыйк. Без инде тыңлаучыларыбызга таныштырдык, аңлаттык. Нинди җырлар икәнлеген, алар хәл көйлиләр әйме, чынлап та, о, яхшы җырларның авторы икән дип, без инде хәзер тәкъдим иттек. Һәм бит чынлап та шулай. Сезнең менә барыбер иҗат кешесе, ул кайчанда булса үзенең беренче җырын кемгә дә булса әйтик тәкъдим итә. Иң беренче билгеле җырны ул халык артистына да, атказанган артистка да тәкъдим итмәскә мөмкин. Иң беренче җыр аның үзе өчен язылган була. Сезнең дә нәкъ шулай булдымы? Минем дә очракта шулай ук булды. Инде иҗатка килгәндә, вообще музыка белән шөгыльләнү инде мин Илеш районының Иске Үктә авылында тудым. Анда һәрбер теге җырчы булып, җырга якын кешеләр, наверное, шул үзләрен хәтерләйләрдер. Аякка басканнан бирле җырга тартылып, җырлап, моңланып йөргәннәрен мин дә инде үземне белгәннән бирле, әлбәттә, мәктәп елларында ук урысча җырлар башта җырлай башладым, соңыннан татарча җырлар өйрәнә башладым, гармонда өйрәндем. Бер инде үзебезнең өйдә кемнәндер калган гармон булды, тула гармоны. Шунда инде мин хәтерләйм, менә кыш көне киенеп чыгып, верандага чыгып утырып, шуны тарткалап өйрәнмәкче булып утырганнарны. Теге әткәйенкеләр инде бик мәзәксенгәннәрдер, ләкин бер сүз әйтмәйләр. Җырласын дигәннәрдер инде. Интексен. Шуннан бит инде килә дальше мине картыем 7нче классларда укыганда баян алып бирде. Матур яңа баян үзенең пенсия акчасына. Шуннан соң баянда өйрәнә башладым. Гел самоучка, безнең музыкаль школалар инде райцентрда гына, анда йөрергә туры килмәде. Мин кешедән карап, шундай үзем тарткалап өйрәнештерергә туры килде. Шулай өйрәнеп, аннан соң инде соңрак шул 8нче, 9нчы, 10нчы классларда инде бөтен мәктәптәге барган бөтен мероприятияларны үзем уйнап, үзем гармонда уйнап, шулай оештырадыр концертлар. Шулай үзегез өйрәнеп һәм нота белмичә үзегез өйрәнеп кенә менә шулай итеп башланды иҗат юлы. Наслух бөтен ниләр гармоннар, баяннарны өйрәнеп шулай. Инде бу иҗат җыр язуга килгәндә 10нчы класста мин 10нчы классны битер алдыннан последний звонокка әйтәм, нинди сюрприз эшләргә кирәк, җырлап киләм, гармонда да шахстан генә, бик озак кына уже 4-5 ел уйныйм. Ниндидер уй килде бер көнне, Күктауга багышлап җыр языйм әле дип. Анда утырып шигырын яздым, башта интегә, бик арыгына интегә туры килде, рифмаларны туры китергә. Димәк, сүзләрнең дә авторысыз. Әйе, сүзләрен дә яздым. Кемнән сорайм инде? 10нчы класста мин теге берсен дә белмәйм. Бер шагыйрь дә юк. Шигырен дә яздым. И тагын бер шигырь, күңелем моңнары дигән җыр көй сүзләр яздым. И шул ике җырга мин көй яздым. Ничек килеп чыккан да белмәйм, ничек ул идея килгәнден дә белмәйм. Шуларны җырлап, соңгы звонокка әзерләп, үзебезнең укытучыларга сюрприз ясадым инде, алдашларга да. Бүгенге көндә автор буларак сез менә шул беренче җырларыгызны ничек бәялисез? Нормально язылганмы? Беренче иҗаты чишмәсенең башы өчен нормальмы? Нормально язылгандыр, потому что шуннан соң теге барыбер укытучылар да бик довольны калдылар, күтәреп алдылар. Бәяләделәр әйме? Наверное, уже шуннан соң композитор дип йөри башлаганнар да инде. Әлеге көндә дә мин җырларны хәтерләйм. Ул мероприятияларда, кайбер мероприятияларда без аларны даже шул авылда җырладык та инде, дальше теге коллективлар белән концерт куйганда, районный концертлар, смотрларда җырладык. Нормальный җырлар булды.
Димәк, Хитлар булмады инде. Димәк, юкка гына башланмаган әлеге иҗатка тартылу һәм бүгенге көндә аның каравы сезнең җырларыгызны танылган артистлар, танылган шәхесләр башкаралар. Аллага шөкер. Инде без тыңлаучыларыбызга тагын бер мөрәҗәгать итеп алыйм. Без туры эфирдә эшлибез, дуслар. ВКонтактебезне карау мөмкинлеге дә бар. Бик күп сәламнәр юллыйлар сезгә дә. Һәм шулай инде котлаулар да күп килә. Һәм сорауларны тыңлаучыларыбызның сорауларын мин инде бераз гына музыкаль паузадан соң ишеттермен, Мөдәррис әфәндем. Сез үзегез еш җырлыйсызмы, еш чыгыш ясыйсызмы? Еш түгел, элегрәк инде ешрак иде. Иҗат кичәләрендә дә Уфада күбрәк үткәрәдерем. Инде менә 11нче елны Уникста да, Казанда да үткәрдек. Бик күп җырчылар белән инде. Үземнең эш буенча да без конкурсларда, смотрларда катнашып киләбез. Район, республиканский конкурсларда теге профессионал булмаган җырчылар арасында җиңүләр ирештем. Ул элегрәк инде 99нчы, 2000нче елларда күп кенә. Хәзер әзрәк, сыйфатлырак язарга тырышам. Менә шул әзнең һәм сыйфатлысының берсе булсын әле бүгенге кичтә башкаруыгыз. Җырларыгызны без әлбәттә инде ишеттерәсе килә тыңлаучыларыбызга. Кем ул Мөдәррис Газетдинов дигәндә, аның җырлары турында әйтик, танылган татар эстрадасы җырчылары башкару турында әйтик. Үзегезнең башкаруда ишетәсе килгән тыңлаучылар булса, менә рәхим итеп хәзер тыңласыннар иде. Менә теге башта бит инде без перечисләйтеп куйдык, берничә яңа популяр җырлар. Шулар арасында мин үткәнне каргамаятна кертәсе килә. Салават абый Фаткатдинов башкарында. Ул да күп еллар башкарылып килде. Әлдә 25нче сезонда кабатлап Салават абый аны кабатлап җырлады. Һәм менә мин шуны үзем дә тәкъдим итмәкче булам. Әйдәгез, рәхим итегез микрофонга, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Без туры эфирдә эшлибез. Узган еллар артта инде әйләнеп барамайык. Аянышы күп булса да үткәнне каргамайык. Гомер буе хәтерләрлек шакларда күбаның, яхшы чагы гөлләр аның, начарлары чүп аның. Гомер буе хәтерләрлек шакларда күбаның, яхшы чагы гөлләр аның, начарлары чүп аның. Начарлары артта калсын, гөлләрен кадерләйек. Бер-беребезне бәхетле иткән көннәрне хәтерләйек. Аяз көндә назлы гөлгә нигәде булыклар, әнә безгә елмаялар, алда торган минутлар. Аяз көндә назлы гөлгә нигәде булыклар, әнә безгә елмаялар, алда торган минутлар. Яңа юллар, без барасы юл булсын. Ömür birге gider yürek, tutuşkan kul bulsun. Alda yata яңа юллар, biz barası yol bulsun. Ömür birge gider yürek, tutuşkan kul bulsun. Ömür birge gider yürek, tutuşkan kul bulsun. Tutuşkan kul bulsun. Зур рәхмәт. Инде без туры эфирдә эшләгәнне әйткәч, тыңлаучыларыбыз дәррәү кузгалдылар язырга һәм шулай көндезге сәгатьләрдә үк Мөдәррис Газетдинов студиябызда кунак була дигәч, бик куанучылар булды. Чынлап та сезнең иҗатыгыз белән таныш булган тыңлаучыларыбыз шактый һәм беләсезме, мин уман эфирга килгәнче һәрбер автор, һәрбер җырчы, һәрбер кунагыбыз турында әлбәттә инде үзләнәсең. Аның турында кызыксынасың күбрәк, миңа иҗат юлы кызык. Тик шулай да иҗат юлы
шәхси тормыш белән үрелеп бара бит инде ул әймән. Бүгенге көндә менә сезнең әңгәмәләрдән дә чыгып сорыйсым килә әлегә сорауны бирәсем килә. Билгеле нәселдән килә күпләрнең табигатьтән килә, нәселдән килә шушы җырга моңа сәләтләре. Менә сезнең дә әти әниегездән килгән дигән менә шушындый сүзегез булган икән. Чынлап та бу шулаймы һәм гомумән ничә яшьтә сез моны туйдыгыз? Сезгә шушы талант бирелгәнен сез кайчан аңлап алдыгыз соң? Әтиниләр әлбәттә безнең минем тоже җырманга тартылалар. Алар спектакльләр әткәй инде күбрәк спектакльләр кыргыята. Әнкәй инде менә ничаклы аш су пешергәндә ул гелдә моңланып йөри. Ул үзе шигырьләр яза иде. Көйләр яза башласам, миңа инде теге не интегеп торасың анда төрле җырлар, көйләр язып шунда бер төрле көй ярамай инде генә диләр иде. Шигырь аның өчен әнкәй өчен шигырь важный иде. Сүзләре мөһим иде. Алар инде төрле концертларга ул вакытларны әлбәттә клубта концертлар бик күп буладыр. Зур артистлар киләләр. Әлбәттә бер спектакльдә, бер концертында калдырмайлар иде, бергә йөриләр иде. Миңа иң мөһиме теге ничек комачауламадылар. Үзләре үк теләктәшлек иткән, баян алып бирүләр дә бит әле. Гармон, баянга, моңга тартылып, үзләре элек бит инде ул һәрбер теге мал суйсаларда җыелышып концерт куялар иде. Һәрбер өйдә диярлек. Һәрбер авылда бик матур менә уш китмәле җырчылар бар. Менә мин әлдә аларның һәрбер теге җыелышып бер 20 җырчы табырга була, мне кажется, любой татар башкорт авылында рәхәтләнеп концерт куядыр. Нык моңлы менә безнең авылда алсаң инде безнең клубның мөдире булып күп еллар әле инде лаеклы пенсияда Рәсидә апа Мустафина эшләде. Ул менә минем уйлавымча мин аңа менә табынып аның аркасында җырлай башлаганмындыр димен. Чөнки ул Стартамак культ просветын беткән. Апа шул менә клуб мөдире булып урнашты да, шунда пенсияда чыкты. Но аның тавышы любой җырчыга менә, мне кажется, оперный театрда да эшләрде кеше иде ул. Шундай менә авылда шундай җырчылар эшли. Әйе, чынлап та бүгенге көндә халык арасында талантлар бик күп. Халык арасындагы талантларны шулай ук сәхнәгә чыгарсаң, алардан шундый менә дигән артистлар чыга дип әйтүчеләр әлбәттә инде без һәрберебез дә беләбез, таныйбыз, күрәбез, ләкин бүгенге көндә сәхнәгә чыгу ул зур көч, беләбез, зур чыгымнар таләп итә һәм билгеле инде бүген җырлый башладым да иртәгә инде син зур сәхнәне яулап алам диючеләр аларны ялгышалар. Монда бик күп еллар, бик күп хезмәт һәм бик күп юллар үтәргә кирәк. Еллар да хезмәт тә әле инде ул теге экономика хәле шундай булгач гел акчага да терәлә бит әле. Сүздә юк. Так. Бик мөһим нәрсә. Икътисадчы буларак монда Мөдәррис Газетдиновның bütün концертларны, иҗатларны башлар алдыннан шуларны да чукларга кирәк хәзер. Профессиональ яктан уйлыйм монда. Бүлдерәм сезне. Әйдә аңлатып китик әле. Чөнки төп хезмәт юлы әлбәттә аның иҗат түгел, ул икътисадчы һәм финансист. Башкорт аграр дәүләт университетын беткән экономист мин. Менә бит. Дипломлы экономист, гомер буе экономист булып эшләдем. Но гомер буе җырчы булырга хыялландым. Шулай да менә җырчылар кырында, сәхнә кырында йөрсәм дә мин бик шат. Шуның чаклы күп җырчылар, халык җырчылары җырлавына мин менә довольный. Икътисадчылык дигәндә әлбәттә инде монда дебет кредит, монда барысы да хәл ителгән һәм белеп эшлисез, белеп барасыз шушы адымга. Һәм соравым да юкка түгел, чөнки бүгенге көндә концерт тамашалар кую бик җиңел эш дип уйлаучылар булса, ул һич кенә дә алай түгел. Менә икътисадчы буларак та, иҗатчы буларак та әйтегез әле сезнең озакламый булачак март аенда бик матур чарагыз әйме? Бу сезнең иҗат кичәсе дип тәкъдим итәсез. 55 яшькә арналган. Алла бирсә. Һәм менә ничегрәк сезгә бүгенге көндә менә концерт тамашалар оештыру чынлап та катаулымы? Әйтегез әле, көндә концерт оештырмаң кеше буларак.
нык катлаулы. Мин инде шунчаклы да булыр дип уйламаган идем. Чөнки бит инде минем бу концертларда юбилейма багышланган 55 яшьлеккә багышланган ноябрь аенда үтте яш юбилеем. Шуңа багышлап бик күп артистлар җыйдым бит инде. Башкортстанда, Уфада да, булачак ул март башында, Казанда да, Сейдәштә. Һәрберсендә инде төрле артистлар, 20-шәр, 25-шәр артист катнаша. Аларның һәрберсе исемле. Шулай да, менә хәзер концертлар күп булу сәбәпледер инде. Бик билетлар сату бик катлаулы бара, әкрен. Чөнки халыкны да хәзер инде теге шоу авыр, шок катырга траучылар гынан җыядыр инде. Ну, әйтәсе килә бу очрактан, ләкин дә шушы моңлы татар моңлы җырчыларыбызны, халык артистларын, халыкыбыз ныграк иҗатларын аларның игътибар итеп, аларның да концертларына шулай дәррәү куып йөрсеннәр иде. Яшьләр генә түгел. Чынлап та теләктәшлек итсеннәр иде һәм әйтергә кирәк, бу очракта җырның башкаручысы гына түгел, авторына да илтифат күрсәтү мөһим бит әле. Менә авторлар күп очракта күләгәдә кала, авторларны белми кала диючеләргә ни диярсез? Чынлап та шулаймы? Бүгенге көндә җырчыларны гына беләләр, авторларны бераз гына күләгәдә кала дип уйламыйсызмы сез? Ул шулай булырга тиештер дә инде. Авторлар күләгәдә каладыр. Ансын авторларны күрсәтү күбрәк бәлки шул ук телевидение, радио, концерт җырчылар концертларда ничектер теге ысулларын табып күрсәтелсәләр әйбәт. Шулай да халык бит инде җыр тыңларга килә. Җырның авторын күбрәк теге беләләр, если алар күбрәк үзләре телепередачаларда катнашып, радиолар эфирларында катнашып, газет журналларда басылып чыксалар, инде минем очракта килгәндә мин җырларым бик популяр булганнары да бар, күп кенә бит инде, ләкин дә шушы телевидение, радиоларда бик катнашып килмәү сәбәбе бар, үземнең эшем бар, профессионал эшем бар, шуңа да күбрәк белмәйләрдер. Теге ул халыкны гаепләп булмай, үзеңдә гаепле бит инде получается. Менә беләсезме, бик ошый миңа сезнең позицияга, чөнки еш кына теге яисә бу кешегә аударып калдыру, ниндидер сәбәбен эзләү, әйме? Бездә ул киң таралган, сүз дә юк. Монда чынлап та һәркем үзе эшләргә тиеш. Һәркем үзен таныту өстендә, һәркем үз иҗатын тамашачыга җиткерү өстендә. Менә мәсәлән, сез әйтмәсәгез, төнге урам җырының авторы буларак, мин сезне шахсан күрешүем өчен куанып утырам. Икенчедән, шундый популяр җырның авторын ничек инде безнең тамашачыларыбыз белми, тамашачыларга түгел шахсан. Аны сез генә түгел, мин үземнең туганнарым да бик белеп тормыйлар. Күп кенә чыклар. Монда теге русча әйтсәк, недоработки, монда сезнең дә тарафтан, әйе. Мин үзем шул теге бик үзем сөйләп йөргә яратмыйм. Шуңа бәлки шуңадыр да белеп тә тормыйлардыр. Ну, җае туры килсә, сөйләргә тырышам. Мөдәррис әфәнде, миңа калса вакыты җиткәндер инде тыйнак булырга авторларга, әйме? Кстати, менә шул темага кирип киткәндә, күптән түгел генә соңгы язган җырым усал булырга кирәк дип атала. Моны бу Роберт Абой Миңнуллин сүзләренә яздым. Ул шигырьне мин күп тапкырлар, яраткан, бик ошады ул миңа. Беренче күрүдән үк укып чыктым, анда бит инде 8-9 куплет. Шулай да мин аны җыр итеп була микән дип аптырап йөрдем. Язасы килә бит инде монда нәрсә булса да. Моңлы җыр язып булмай, аңлашыла андый шигырьгә. Шансонный вариантлар бар бит инде, теге халык, рус халкында күбрәк. Бездә дә шундыйрак стильдә язып булмас микән дип яздым монда көй. Менә шул җырны үземә дә стимул итеп куям инде, үземә дә какой-то менә образец итеп. Шулай, наверное, бу Роберт Абой Миңнуллин бит инде, мин аны беләм, аның белән сөйләшкәннәр булды исән чагында. Аның сүзләренә берничә сүзенә шигырь яздым. Ул бит безнең Илеш якташым. Аралашкан булды. Кагылыйммы карларга дигән шигырьне мин аның көй яздым. Әлфинә Азганова җырлый. Гүзәлем Илдар Хакимов җырлый. Менә инде тагын бер җыр рәхәтләнеп яздым. Менә аның истәлегенә булсын иде бу җырда. Тыңлыкмысың, ишеттерикмисең тыңлаучыларыбызга? Әйдәгез, рәхмәт итегез.
Ақылларға күн жоқ бізде, әрсіз болырға керек. Шуғанып кетсін дүниясы, ғәмсіз болырға керек. Енді білем бұл тұрмышта, ұстал болырға керек. Әттәйін ұсталларға да, мисал болырға керек. Енді білем бұл тұрмышта, ұстал болырға керек. Әттәйін ұсталларға да, мисал болырға керек. Мүләйімлік керек түгел, қырыс болырға керек. Нішке күңіл білән ауыр, құрыш болырға керек. Енді білән бұл тұрмышта, ұстал болырға керек. Әттәйін ұсталларға да, мисал болырға керек. Енді білән бұл тұрмышта, ұстал болырға керек. Әттәйін ұсталларға да, мисал болырға керек. Ғымумен шәп кішілерден ерақ болырға керек. Ең әйбәті бұл дүнияда дұрақ болырға керек. Енді білем бұл тұрмышта, ұстал болырға керек. Әттәйін ұсталларға да, мисал болырға керек. Енді білем бұл тұрмышта, ұстал болырға керек. Әттәйін ұсталларға да, мисал болырға керек. Әттәйін ұсталларға да, мисал болырға керек. Бұл шиғырны көп тапқырлар яңыратқан бар, оқыған бар, әміне жинлап та жыр формасында омен башқаша қабыл етілі. Бұл бітінде Роберт абай айтасы келген әйвіна бая Роберт өзі бітінде ұсал кіші деп айтып болмай. Шындай тонкий не кіші, кішіліклі, тайнақ кіші. Мен енді ойладым, бұл шиғырны мына көп тапқырлар қойсын, немішлеп Роберт абай шындай шиғыр yazған екен деп. Нәтижеінде шындай скорее всего, аны бик нык ачуландырганнардыр ул вакыт. Бүтәнчә аңлатып булмай. Сезнең өчен әлеге җырга алындыгы сезне ачуландырдылармы әллә? Ачуланган чаклар булды. Шулаймы? Күп тапкырлар. Менә шигырь килеп чыккач мин менә әйтеп торам бит, күп тапкырлар язасы килеп йөрде. Ничек, ни язарга, нәрсә язарга. Менә чыкты җыр. Безнең тыңлаучыларыбыздан бик күп хәбәрләр кирәк һәм илтифат күрсәтеп безгә шулай үзләренең фикерләрен, сәламнәрен җибәрүчеләргә дә инде рәхмәтләр әйтеп укый башлыйм әле. Хәерле кич Мөдәррис әфәнде. Сезнең язган, киң танылу алган җырларыгызны яратып тыңлыйм. Музыкаль иҗат юлын ни өчен сайладыгыз? Нинди сәбәп этәргеч булды? Зур рәхмәт. Башкортстанның Бүздәк районы Дамир Вәлиев исемле тыңлаучыбыз яза. Әйткәнем җырга якын буласы килде, потому что чөнки әйтеп торам инде бәләкәй чактан җырга радиодан чыккан һәрбер җырны һәрбер җырчының беләдерим, ятлап барадырым. Җырга омтылыш үзеннән үзе булды. Инде сәхнә тирәсендә 10 класста җыр яза башлагач, инде мин ул с удовольствием развивать итәргә тырыштым бу идеяны. Һәм әлбәттә җырчыларга үзем бирә торып, җырлай торып, шул сәхнә кырында булып, җырчылар белән аралашу миңа мин зур нык бәхетле дип саныйм үзем. Тагын бер тыңлаучыбыз, анысы да Дамир исемле, ләкин анысы Буадан. Бик матур итеп яза ул безгә. Ассаламу алейкум, хәерле кичләр белән сезне Айгөл Хәйруллинага һәм сәхнәдәш тапшыруның кунагы Мөдәррис Хәсәсиновка. Бу аякларның кайнар сәламнарыбызны юллыйбыз. Яраткан композиторыбызның иҗаты белән без күпмедер дәрәҗәдә танышыннан да Мөдәррис Хәсәсинов бик талантлы шәхес. Аның җырларын тыңлаган саен тыңлыйсы килә. Кызганыч, концертларда җырчылар авторларның исемнәрен әйтмиләр.
бик сирәкләре әйтә. Без Мөдәррис Хасетдиновны бүгенге Ватанны саклаучылар көне белән дә котлыйбыз. Исәнлек, иҗади уңышлар, гаилә Рәхмәт. бәхетләре телибез. Март айындагы юбилей концертыгыз шаулап, гөрләп узсын иде. Әмин Дамир абыегыз бу аякларыннан дигән. Рәхмәт. Менә халкыбыз шулай Казанлылар, Уфалылар җыелып килсәләр, гөрләп үтәчәк. Дамир абый, Әлбәттә. көтеп калабыз сезне Көтеп дә. калабыз. Шулай ук. Барыгызны да, Әйе. Хәерле кич, Мөдәррис әфәнде. Бу хәбәрне укыдым инде. Рәхмәт сезгә, бәйрәм белән. Шундый матур кич, рәхмәт сезгә әлеге кичне үткәргәнегез өчен, безнегә шундый матур җырлар бүләк иткәнегез өчен, иҗатыгыз өчен рәхмәт. Гөлшат исемле тыңлаучыбыздан хәбәр, хәерле кич. Бик ошый миңа сезнең җырларыгыз, Мөдәррис әфәнде. Яраткан җырым онытырга мөмкин түгел. Сине генә уйлый күңел дигән җыр. Әйе. Бик барасы килә концертна. Уңышлар сезгә дип яза. Рәхмәт, зур рәхмәт. Афәрин, Гөлара Шәрипова яза. Афәрин, рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Афәрин, Мөдәррис әфәнде. Һәм шулай ук инде Гөлнур ханым Айзатулова яза. Көтеп алабыз, Алла бирсә, Мөдәрриснең җырлары гаҗәеп бит аның. Ул моң дөньясында эздерә белә инде Мөдәррис. Әле менә концерты була дип ишеттем. Сәхнәдә тыз-быз сикереп, акырып йөрүчеләргә шаккатып, дисәләгән күлмәк күрсәтүчеләргә таң калып йөргән тамашачыдан композиторыбызны көтә икән. Менә шундыйрак компроматив сорау. Моң белән яулый алырмы Казанны? Мөдәррис туган, сиңа уңышлар телим. Буадан Гөлнур апагыз Айзат. Зур рәхмәт Гөлнар апага. Инде концертыбызда безнең сикереп йөрүчеләр юк. Ансы менә сикереп Сайлап кына бирә ул җырчыларга җырларны. Безнең минем инде бу иҗат кичәмдә бик моңлы җырчылар җыелды. Алар бит инде менә Казанда буласы иҗат кичәмдә Зәйнә Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов, Расим Низамов, Альфина Азганова, Алина Каримова, Резда апа Тухватуллина, Рөстәм Закиров, Рөстәм Асаев, Айгөл Бариева, Радиф Зарипов, Илнар Ялалов, Рөстәм Насибуллин, Алмаз Хасанов һәм башкалар. Менә Монда иң моңлылар, мин менә сез санаганнар арасында иң моңлыларны чакырылы дип һәм иң моңлылар сезнең җырларыгызны башкара дип тыңлап утырам әле. әйе, мин инде моңлырак җырлар язарга тырышам. Шулай әлбәттә инде моңлырак җырлардан җырлатасы килә җырларны. Инде менә Казанда гына түгел, Уфада да бит инде концертыбыз шул март айында. Анда состав икенче төрлерәк инде. Анда безнең Расим Низамов белән Альфина Азганова кунак булып киләләр Татарстаннан. Күбесе Башкортстаннан безнең Айдар Галимов, анда Бу концертны минем Башкортстанга да барып карыйсы килә бит инде. Ике составта булгач. состав икенче Әйе. Гөлназ Асаева, Гомумән тыңлап барсак, карап барсак, афишаларны, әмма Болгар радиосында реклама шулай ук бара. Концертта кемнәр катнашуы турында бездә әйтелә. Болгар радиосыннан да ишетә аласыз. Алла бирсә, менә кызыксынучылар булса, мәгълүмат бар. Шулай сезнең социаль челтәрләрдә дә шулай Әйе. бардыр, әйме? әйе, анда рекламалар да бара. Үземнең ВКонтакте, мин инде күбрәк ВКонтактеда утырам. Инстаграмнар ниләргә Бу бездә булмады. тыелган чөнки социаль челтәр. Әйе. Менә җырларга килгәндә, бүгенге көндә менә моңлы җырчыларга гомумән чынлап та сез сайлап кына бирәсез, ахрысы үзегезнең җырларыгызны җырчыларга, шулаймы? Әйе, моңлырак җырчыларга биргә тырышам. Бу нигә бәйле? Бүгенге көндә бераз гына сезнең татар эстрадасындагы җырларны кабул итеп бетерә алмавыгызга бәйлеме? Бәлки килешеп бетмисездер, ниндидер җырлар белән, көйләр белән. Гомумән татар эстрадасының бүгенге көн халәте белән бәлки сез канәгать түгелдер. Дөресен генә әйткәндә, менә минем үземнең шәхсән уем инде шундый. Соңгы елларда күбрәк татар эстрадасы, башкорт эстрадасы дип, Татарстанда даже күбрәктер, наверное. Шул теге именно көйләргә килгәндә, мин күбрәк көйләрне карыйм, тыңлыйм. Минемчә, шул рус эстрадасына ул теге яңалык түгел инде. Минемчә дә шулай дип теге уйлыйм. Күбрәк рус стилендәге, турецкий стилдәге, теге Европа стилендәге инде хәзер көйләргә салышып, теге Охшатып, токмак күбрәк дисәм дә җырлар күбрәк бара. Әни өчен нәрсә белән ул халыкны алдыра? Менә мин монысын аңлатып бетерә алмыйм.
Шуңа мин инде үземнең направлениедә язасы килә, Бу дәвам итәсе килә. зәвык белән бәйле, бәлки кемгәдер шулай ук ошый торгандыр, кемгәдер ошамый. Шулай, Бәлки әйе. еллар узгач без аны чынлап та башкача кабул итә башларбыз. Бераз гына аң килер, бәлки чынлап та бөтенләй башка фикердә яшәрбез. Шулай да үзебезнең милизмнарны, үзебезнең менә ничек барбыр татар моңы бар. Берни белән дә Үзенчәлекле. чагыштырып булмый. Менә Әйе. мәсәлән, Әлфинә Сгам башкаруындагы Төнге урам дигән җырны бер җыр белән дә бута булмый. Аны беренче нотасыннан ук таныйлар. Менә мәсәлән, әйдәгез шуны тыңлыйк әле. Әгәр дә Әйдәгез. каршы килмәсәгез, Әйдәгез. безнең тыңлаучыларыбыз да миңа калса бик яратып тыңларлар. Беренче нотасыннан ук без инде аны беләбез. Әлфинә Сгамова икәнлеген һәм Төнге урам җыры икәнлеген. Менә бит. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам. Урамда калды сары көз, күңелдә кара буран. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам. Урамда калды сары көз, күңелдә кара буран. Уятны кабула алмай, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Ул ятны кабула алмай, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Сизмисеңме күңелләр мәхәббәт белән тулган, араларга йолдыз түшәп кавыштыр безне урам. Сизмисеңме күңелләр мәхәббәт белән тулган, араларга йолдыз түшәп кавыштыр безне урам. Уятны кабула алмай, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Ул ятны кабула алмай, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам. Әйтелмәгән сүзләр калды күңелдә кара буран. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам. Әйтелмәгән сүзләр калды күңелдә кара буран. Ул ятны кабула алмай, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Ул ятны кабула алмай, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Әйтем бит, берни белән дә бута булмый һәм бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Ә бит баксаң, әлеге җырның сүзләрен язганда сезгә бары тик 2 генә яшь булган. Әйе, мин аны күптән түгел дисәң дә белдем. Шулай китапларны менә Халисә апа Мөдәррисова язды бит инде ул Әйе. шигырьне. Шулай шул китапны табып, мин җыеп барам инде аларны, ул китапларны кайдан алганмын, нәрсәләр анда, история архив дигәндәй. Шул китапны менә табып караганым, анда язылган 1972 елны язылган дип. Мин 70 елгы 2 яшь булган. Шул заманнан бирле 2002 елларга чаклы 30 ел бу шигырь мине көткән получается. Менә шуннан соң 2004тә бит инде 2003тә 2004тә Әлфинә Сгамова җырлый башлады ул җырны. Шулай итеп менә әлеге вакытка чаклы Аллага шөкер тагын 30 ел дисәң дә җырланып килә.
Гаҗәп бит бу. Беләсезме, мин хәзер менә сез әйткәндә, сез сөйләгәндә шуны уйлап утырам. Бу җыр мине көткән дибез, әйме? Бу китапларда басылган булган әлеге шигырь. Һәм элек бит менә чынлап та без интернет киңлекләр юк, әйме? Кайдандыр эзләп табу яисә сиңа онлайн интернетта менә бу сүзләре моңа ки языгыз әле дип җибәрүчеләр юк. Сез бу җырны үзегез кая китапханәгә барып тор инде, әйме? Каядыр яп шагыйрә белән очрашу вакытында мөмкин элек бүләк итәләр иде, әйме? Сез бу җырның сүзләрен үзегез эзләп табып, мин беренче әлбәттә без инде мин яза башлаган вакытта интернет юк иде, телефоннар юк иде сотовый. Шуңа мин шигырьләрне инде гәзит журналлардан үзем китапханәгә барып, шунда сәгатьләр буена гәзитләрне, бөтен шигырьләрне карап чыгып, журналларны, китапханәдә булган бөтен җыентыкларны, бастырылган җыентыкларны, китапларны шулай карап чыгып, үземә билгеләп, шуларны сайлап алып язадырым. Шулай ук сагындым сөйгәнемне, шулай ук табылган җырларның берсе әче-әчеләр һәм башка бик күп кенә җырлар. Менә шуннан чыгып тагын бер сорау туа бит инде. Кайчан җиңелрәк иде һәм кайчан сүзләргә көй язу комфортрак? Элекме сирәк һәм эзләнеп тапкан шигырьгә көй язумы? Әллә хәзер көн сайын сезгә шигырь миңа калса җибәреп тора торганнардыр. Менә мин шигырь яздым дип, шигырь язучылар күп алар. Җыр өчен буламы, булмыймы? Әз генә рифма ритмны тота алганы, мин шагыйрь дип шигырь дә җибәрәләр. Элек бит аның нәкъ чын шагыйрьләре генә китап бастыра алган һәм шигырьләр иҗат итеп менә шушы китапханәләрдә генә эзләп табып булган аларның китапларын. Шулай. Элек инде ул теге мин укыган һәрбер шигырьне шундай настоящий шигырь дип кабул итәдерим, бастырылган, димәк, ул бөтен ниләрне үткән, ничек Советларны, әйме? Советларны, шуннан да элек тә төрле шигырьләр була бит инде. Кайбер кешеләр менә әле дә җибәрәләр дә интернеттан, не язмайсың дип үпкәләйләр. Кайсы бер шигырьгә бик матур булса да, аңа менә көй язып булмай. Шигырь матур, бик матур. Но көйгә бармай инде, җырланмай. Кайбер күп кенә сүзләре шундай литературный телдә язылган. Шуңа да язып булмай кайбер матур шигырьләргә. Инде хәзерге вакытта темаларны эзләгәндә мин инде күп кенә теге яңа темаларак эзләргә тырышам. Чөнки яңа тема булса, яңа ниндидер уйлар ул шигырьдә булса, әлбәттә аңа мин уйлау буенча көй дә шим шигырь матуррак, Үзенчәлеклерәк була, әйме? Көй дә үзенчәлекле була, төсле. Бик килешәм сезнең белән. Җиңел дә ул языла. Яңа шундай бик матур, бик үзенчәлекле шигырьгә көй дә җиңел языла. Авторлар үзләре күп әйтәләр, чөнки ул шигырь инде язылганда ук көй белән язылган кебек була дип әйтәләр. Менә шигырь Безнең тыңлаучыларыбыз күп яза. Рима Абдуллина яза. Исәнмесез? Сәлам сезгә Мәскәү каласыннан. Мөдәрриснең иҗаты белән бик кызыксынып барам. Ул контактта миндә дуста. Мөдәррис үзе язган җырларны миңа җибәреп тә тыңлата. Аралашабыз. Кемгә бирим икән бу җырны дип киңәш сорый. Мин тыңлап карыйм язган җырларын. Алай ук әйткәнем. Юк иде. Конечно, синең барлык җырларың рәсемгә бара дип киңәшемне язам. Дөресрәге, рәсим мөдәрриснең күп җырларын башкара. Менә шулай, Рәсим Низам белән димәк сезнең тыгыз мөнәсәбәт үзара иҗади. Шөкер, мин бик менә Рәсим Низам белән күптән сагындым сөйгәнемне 2000 еллардан бирле аның белән аралашабыз, бик күп кенә 15 җыр җырлый. Менә минем аның ул инде ир зат җырчылардан татар эстрадасында, татар башкорт эстрадасында иң яраткан җырчыларның берсе. Әлеге минутларда аңа сәлам җиткерик. Чынлап та шулай. Гомумән һәрбер ир-атка сәлам булып яңгырасын, бәлки безнең әлеге котлавыбыз ишетелсен иде. Без 23 февраль белән ватанны саклаучылар көне белән ир-егетләрне Мөдәррис әфәнде, сезне дә шулай ук без инде тапшыруның башында вакытларга тәбрикләштек тә эфирдан тыш. Хәзер эфирда да котлыйсым килә, тәбриклисем килә. Чынлап та һәрберебез өчен дә сез ир-атлар, яклаучыларыбыз, саклаучыларыбыз булып, сау сәламәт булып яшәсәгез иде. Бүгенге көндә иҗат турында әйткәндә, билгеле
ижатыңны күрсәтә белү дә кирәк бит әле ул. Менә озакламый март аенда булачак, шушы чарагыз турында да әйтеп узасы килә. Концерт оештыру турында без инде әйттек, әйме? Һәм җырчыларны чакыру турында бик теләп килә торганнардыр. Чөнки менә мондый катнаш концертларны безнең тыңлаучыларыбыз ярата. Беренчедән җырчылар үзләре дә катнашырга яраталар. Ничегрәк сезгә оештыру мәсьәләсе һәм гомумән җырчылар бик теләп киләләрме? Аллага шөкер, барлык җырчылар да менә һәрберсенә беренче шалтыратудан ярамы дәрес кенә диделәр. Аллага шөкер, бөтенесе дә с удовольствием катнашабыз диделәр. Шуның өчен аларга һәрберсенә зур рәхмәтләрем. Алла бирсә, шулай халкыбызны җыеп, матур моңнарга төреп, матур концертлар узырга язсын иде. Чынлап та һәм бу Авторга авторга җыелмаса инде концерт. шуңа күрә килергә чакырып калабыз. Гомумән мин үзем дә яратам катнаш концертларны, чөнки һәрбер иҗатчының яңа җыры белән танышасың, әйме? Аннан соң авторның шушы җырлары икән һәм менә шушы җырчы башкара икәнлеген белеп кайтып китәсең бит әле ул. Күп кенә җырлар, иске җырлар гына булмаячак. Бик күп матур яңа җырларны ишетерсез. Килегез, үкенмәссез әлбәттә. Ишексез бу Сагындым дигәнне менә Рәсим Низамовны искә төшердек тә, без бит аның җырында тыңласы килә бит инде халкыбызның. әйдәгезме тыңлыйбыз? Тагын бер тыңлыйбыз. Әйдәгезме тыңлыйбыз? Рәхим итегез. Beğenmiken yıraklarda yalgızım yürgenemle dünyalarının kazağıyıp sağındım süygenemle
Бит нинди матур ишер һәм бик популяр ишер Мөдәррис әфәнде. Һәм безнең тыңлаучыларыбыз да беләсезме нәрсә дип язалар. Айгөл Әли ярый, әлеге кунагыбызны чакыргансыз, чөнки күп ишерларын нәкъ менә оныкы икәнлеген белмәгән идек. Хәтта Гөлара ханым Шарипова чынлап та авторларны белмибез икән бит дип яза. Чөнки Төнге урам минем өчен дә ачыш булды. Бу җыр чын хит. Рәсимнең дә әлеге җыры чын хит. Һәм менә монда ничек уйлыйсыз, без инде эфирдан тышта сөйләшәбез. Җырларның авторларын белмәү ул җырчының гына гаебе түгел, авторга да әз генә шелтә белдерәсе килә минем бу очракта. Үзегез дә кабул итәсезме менә бу шелтәне? Мин теге усал булырга кирәк менә Роберт абый Миңнуллин күп. Наверное, үзенә күрсәтә белү тоже анда сәләт кирәк ансы өчен усалда булырга кирәк. Менә хәзерге бүгенге көннән усалаша башлайбыз инде. Юк, ул яхшы усал ул мәгънәдә түгел, начар мәгънәдә түгел, билгеле. Үзеңне күрсәтә белү дә кирәк. Иҗат кичәләре беләсезме? Менә электән мин хәтерлим, сездә дә булгандыр ул. Элек шагыйрьләр киләләр. Без мәктәптә укыган вакытларда, мәктәпләрдә, файларда, тәнәфес вакытларында шагыйрьләр безгә шигырьләрен укыйлар иде. Шул ук моментта аларның шигырьләренә язылган җырлар белән җырчыларны да алып киләләр иде. Ул вакытларда хәтерлим әле шул ук Миңнулла Галиевлар, ул пат шәхесләребез киләләр иде һәм билгеле ул бит массага үзеңнең җырларыңны ишеттерү балачактан ук менә без белмибез бит. Әгәр дә күрсәтмәсәң, менә бу иҗат кичәсен әгәр дә үткәрмәсәң, Мөдәррис Газетдиновны каян белик без? Менә сез дә белмәй калар идегез. Без дә белми калыр идек, тамашачылар да белми калыр иде. Радиода ведущийлар белмәгәч инде халык, простой халык турында нәрсә Шуңа күрә менә агарту эшләре белән шөгыльләнәбез бит. Һәм безнең тыңлаучыларыбыздан тагын берничә хәбәр килде. Мөдәррис әфәнде, сезне барлык иратларыбызны, бигрәк тә СВда хезмәттә булган егетләребезне чын күңелдән котлыйбыз. Мөдәррис әфәндегә уңышлар, концертында тулы заллар теләп калабыз дип яза тыңлаучыбыз, Фәнидә исемле тыңлаучыбыз. Рәхмәт, зур. Римма исемле тыңлаучыбыз, ихластан рәхмәт, Айгөлди. Концертлар белән Мөдәррисне Мәскәүдә көтәбез ди хәтта. Менә Казанны яуласак, Мәскәүгә ВКонтактега языгыз. Ничә кеше җыябыз, сразу билгеләргә кирәк. Һәм беләсезме, ничә кеше җыябыз? Булсын ул ярты зал. Аның каравы шул ярты залда яңа тамашачы арасында булыр, белеп кайтып китүчеләр булыр. Ул бит менә теге сарафанны радио дип әйтәләр, берсеннән берсе ишетеп килә бит әле ул. Ярты зал булса да Казанда куябыз. Алла берсә отменять итәү дигән сүз юк. Артка бармайбыз. Уфада да, Казанда да, Алла берсә менә Казанны көтәбез инде бу эфирлардан соң бәлки билетлар алына башлар күбрәк. Әлбәттә бик матур концерт куярга тырышабыз, куячакбыз, Алла берсә исән-сау булсак. Шуның кадәр күп популяр җырлар авторы, безнең студиябызның кунагы, мөхтәрәм кунагы Мөдәррис Газетдинов белән без әңгәмәбезне турыдан-туры эфирда алып барабыз. Безнең тыңлаучыларыбыз шулай бик күп хәбәрләрен язалар. Сез инде эфирдан соң да кирип танышып чыгарсыз дип бик уйлыйм. Һәм тагын бер хәбәр, хәерле кич. Бик матур күркәм әңгәмә алып барасыз, Айгөл, кунагыгызны хөрмәт итәм, иҗатын яратам. Мартта буласы концертына билет алдым. Рәхмәт. Менә бит бер кеше бар уже. Венера исемле тыңлаучыбыз бу безнең. Һәм без инде бик куанабыз менә шушындый хәбәрләр килгәч, әлбәттә без шатланабыз. Әгәр дә ки без менә бүгенге тапшырудан соң тыңлаучыларыбызны җәлеп итә алганбыз икән, кызыксындыра алганбыз икән, чынлап та бик куанабыз, чөнки без бит инде таныштыру максатыннан чакырабыз сезне студиябызга кунакка. Теге бер сәгать дәвамында бары тик күңелсез булмасын өчен сөйләшеп утырыр өчен генә түгел, нәкъ менә сезнең иҗатыгыз, сезнең җырларыгыз, сезнең булган халыкка карата мөнәсәбәтегез, җырчыларга карата булган мөнәсәбәтегез белән дә таныштырасы килә. Мөдәррис әфәнде, шундый рәхәт һәм җылы сезнең белән студиябызда, бәлки бәйрәм киче булганга, уман безнең студиябызга килгән һәрбер кунак белән рәхәт сөйләшеп утыруы. Сезнең башкаруда, автор буларак башкаруда җырны ишетү ул шул кадәр мәртәбә, чөнки әйткәнебезчә без авторларны бары тик аларның җырларын җырчылар тәкъдим иткән аша гына күрәбез. Автор үзе башкаруында ул ничек итеп тамашачыга җиткергә теләү турында без аны бары тик үз башкаруында гына ишетә алабыз. Бәлки чираттагы җырыгызны да шулай итеп ишеттербез. Менә чираттагы җырларыннан менә әйтеп китәсе килә. Рәхмәт сезгә, Айгөл, әлбәттә Болгар радиосының җитәкчеләренә,
мине шулай чакырып, инде шулай мөрәҗәгать итү белән әйдә шу килегез, таныштырабыз, чакырабыз, оештырабыз диделәр. Зур рәхмәт. Рәхим итегез чиратагы җырыгызны ишетерик тыңлаучыларыбызга. Dünyanın bizleri de matur, gitken kuşlar eyde gitsinler. Ötken ömrüm geri kaytmaz deyip başkasından eyde üstsinler. Senin bilen biz yürügen yollarga gitken kuşlar yolu dinmeydi. Senden başka ömrüm yemsiz minim, senden başka min meni. Senin bilen biz yürügen yollarga gitken kuşlar yolu dinmeni. Senden başka ömrüm yemsiz minim, senden başka min meni. Bakkan günlerimde sen bulganга jıрлап ага бит. Sen bulganга benim yüreğimde yaşaktagı ıman ага bit. Senin bilen biz yürügen yollarga gitken kuşlar yolu dinmeni. Senden başka ömrüm yemsiz minim, senden başka min meni. Senin bilen biz yürügen yollarga gitken kuşlar yolu dinmeni. Senden başka ömrüm yemsiz minim, senden başka min meni. Ömür geri kaytmasa da gitken kuşlar geri kaytar ol. Bu dünyanın güzleri de matur, sen bulganga şulay maturu. Senin bilen biz yürügen yollarga gitken kuşlar yolu dinmeni. Senden başka ömrüm yemsiz minim, senden başka min meni. Senin bilen biz yürügen yollarga gitken kuşlar yolu dinmeni. Senden başka ömrüm yemsiz minim, senden başka min meni. Senden başka ömrüm yemsiz minim, senden başka min meni. Senden başka min meni. Композитор, көп кенә популяр җырлар авторы Мөдәррис Хәзретдинов студиябызда кунакта. Мөдәррис әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенге бәйрәм кичен ямьләп студиябызга килгәнегез өчен сезгә иҗат уңышлары телибез. Һәм әлбәттә инде Казан сезне зур итеп, матур итеп каршы алсын, алкышлап каршы алсын. Сезнең иҗатыгызны хөрмәт итүче тамашачыларыгыз бүгенге кичтә тагын да күбәйсен дип телим мин. Зур рәхмәт.
Барыгызны да менә иҗат кешеләремне чакырам. Зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Бик матур, бик ошады миңа. Рәхмәт, киләсе очрашулар шушындай җылы әңгәмәләр тагын күбрәк булсын дигән теләктә калабыз. Исән сау булыгыз. Һәм хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, һәрвакыттагыча Болгар радиосы студиясында сәхнәдәш тапшыруын мин Айгөл Хәйруллина алып бардым. Радиоканал «Радио Татарстан»